Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hörmətli din kardeşlerim, sizni bilan birga biz Huzur TV kanalında гаилә дәресләрен дәвам итәбез. Һәм Алланың рәхмәте белән бүген бик куркыныч сүз, көнчелек турында сүзне алып барырбыз. Көнчелек каян, нишләп, каян алына микән ул? Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадис шәрифләрендә безгә искә төшереп нәрсә ди? Әгәр дә ир белән хатын арасында көнчелек булмаса, икесе дә җәһәннәмдә ди. Ягъни ул булырга тиеш, вәләкин аның күләме, аның нинди күзләр белән без күрәбез, ничек нәрсә, һәрбер баганага бәйләнәбезме, юкмы? Әлбәттә, ир белән хатын арасында көнчелек булырга тиеш, чөнки без аны яратабыз. Ул минем хатыным, мин аны яратам. Нишләп ул анарга кемдер шулай караган, кемгәдер ул караган? Шунда җәмәгать аның хисабы булырга тиеш. Һәм менә шушы хисапны югалтмагыз. Әлбәттә, ул дуракланып, психланып, әллә нәрсәләр итсәк, ул гөнаһ. Әллә нинди сүзләр әйтсәк, ул гөнаһ. Чөнки Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям башка хадис шәрифләрендә әйтә, әгәр дә бер ират икенче ираткамы, хатынгамы, үз хатыннамы, син зиначы, син әллә кемнәр белән йөрисең дип әйтсә, һәм шәһидләрен китермәсә, Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, бу иратны таяклар белән кыйнагыз ди. Ягъни гөнаһ бу. Шул телебезне тотарга, шулай итеп шайтанга юл бирмик җәмәгать, чөнки бу шайтанның вәсвәсәсе әллә кайларда, әллә кемнәр белән йөри икән дип уй ул шайтаннан килә. Бер-берегезгә ышаныгыз. Сез бит бер-берегезгә риза булып чыктым, риза булып алдым дип әйттегез. Шуңа күрә җәмәгать дин нәрсә өйрәтә? Динебез ни? Әйе, эштә кирәк. Вәләкин гаиләгә дә вакыт калдырырга кирәк. Гаилә белән Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва саллям бергә уйный иде, бергә йөри иде, бергә аралаша иде, сөйләшә иде. Ә без, ирләр, бигрәк без инде эшкә чумдык, вакытыбыз юк. Өйгә кайткач диванда ятабыз, телевизор, футбол карыйбыз. Шунда әле көнчелек турында уйлыйбыз. Шуңа күрә җәмәгать юк. Бу начар гадәтләрен ташлап, күбрәк хатыныгызга вакытын бирегез. Әү хөрмәтле хатыннар, сездә сизәсез икән, шайтан сезгә керә башлады һәм шушы вәсвәсә итә башлады. Сез дә анардан ерак булыгыз. Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим дип әйтегез һәм үз вакытыгызны күбрәк ирегезгә бирегез. Бирегез. Ирләр әйе, ул күз белән ярата һәм ул сезне алганда, сезне белән бергә никахны укыганда сез иң матур кыз идегез. Хәзер өйләнгәч, сез иске халат, башыгызда бигуди, кухняда пыш-пыш итәсез, ирегез эштән кайта, шушы менә элек матур булган, иң күркәм булган кызны таба алмый. Шуңа күрә хөрмәтле хатыннар, ирем кайта икән дип сәгатькә карап, иң матур күлмәкләрен киеп, бизәнеп, ирегезне каршы алыгыз. Чөнки ирләр күз белән ярата. Шунда ул өйгә кергәч, карале, минем хатыным иң матур, ә урамда булган ул тфу дип әйтсен ул җәмәгать. Шул турында хөрмәтле кызлар онытмагыз. Ә хәзрәт нәрсә син сөйлисең дип, юк. Егетләр күз белән ярата. Әйе, халкыбыз сөйли, кызлар колак белән. Шуңа күрә хөрмәтле ирләр күбрәк хатыныгыз белән аралашып, серләшеп, сөйләшеп утырыгыз. Шушы көнчелек, шушы шайтанның вәсвәсәсе ераграк китсен. Һәм җәмәгать, Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям, әлбәттә, анарда да көнчелек булган. Чөнки үзе дә хадис шәрифләрендә әйткән, әгәр дә ир белән хатын арасында көнчелек булмаса, икесе дә җәһәннәмдә, тамукта дип әйткән. Әйе, ул да анда Гайшә радиаллаһу анһа кайдыр чыгып йөргәндә, ул да әзрәк ачулана иде. Әгәр дә Алла сакласын рөхсәтсез чыккан булса, орыша иде. Шуңа күрә җәмәгать ул гаилә тәртипләре, ул гаилә әдәпләре. Әгәр дә без иң матур киемнәрен киябез икән һәм тиз-тиз эшкә чабабыз икән, ир-ат уйлый, караны, нишләп ул шухатлы тиз генә эшкә ашыга, шухатлы матур күлмәкләрен кия, кемнең алдында шулай матур дип күренергә тели. Чөнки шунда ук шул турында ирләр уйлый. Җәмәгать, шайтан вәсвәсә итә башлый. Шуңа күрә Расулебездә дә булган ул, бездә дә бар ул. Шунардан сакланыйк һәм бер-беребезгә ышанып, һәм бер-беребезгә ярдәм итик. Хөрмәтле ирләр, әлбәттә, менә гаилә мәчетнең имамы булгач, күп кенә кызлар җылап килә. Хәзрәт, менә сәбәпсез һәр нәрсәгә бәйләнә. Көнчелек тә көнчелек. Нишләргә дә белмибез. Юк, хәзрәт, без сәбәп тә кылмыйбыз. Чөнки менә сезнең хәтта хатыннарыгыз килгәч, иң беренче мин аларны орышам. Бу хәлгә әйтәм, син үзең гаепле, үзең шул хәлгә китердең. Син бит муен. Кайберләр миңа аннары зарланып, кара әле, хәзрәт, мин сиңа килдем, мине әзрәк поддержать ит дип, ә син мине орышасың. Әйе, чөнки хөрмәтле хатыннар, сез муен. Һәм сез башыгыз белән әллә кайларга аны бора аласыз. Әллә нәрсәләрне күрсен, күрмәсен дип хәл итә аласыз. Әгәр дә ир-атта шундый сәбәпсез көнчелек бар икән, иң беренче ирләр сезгә әйтәм, тәүбә итегез. Һәм шушы көнчелектән качыгыз. Әйе, ул күпмедер күләмдә калырга тиеш, вәләкин сәбәпсез анарга бирелмәгез, шайтанның вәсвәсәсенә бирелмәгез. Хөрмәтле хатыннар, бар икән ирегездә сәбәпсез көнчелек, сез хәтта ул әйткән эшләрен дә эшләгез. Эшләгез. Дин, чөнки дин иң беренчедән гаиләне саклый. Гаиләне саклагыз. Һәр нәрсә дөнья ул көтәр, дөнья ул качмас, вәләкин гаиләне саклагыз. Әлбәттә, менә хәзрәт сез әйттегез, көнчелек булырга тиеш. Аның күләме нинди? Ничек аны үлчәргә? Җәмәгать, Расулыбыз саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, сезнең башыгызда фикер булганда сез анарга хуҗа ди. Тел белән аны әйткәч, сез анарга хуҗа булмыйсыз ди. Шуңа күрә көнчелек ул шул дәрәҗәдә булырга тиеш, без анарга хуҗа булырлык. Ягъни бездән чыкмаска, әзрәк йөрәктә булсын ул. Кара әле, хатыным матур, чит җегетләр дә анарга карыйлар бит. Вәләкин сүзгә чыкмасын. Сүзгә чыккач, без анарга хуҗа була алмыйбыз. Шуңа күрә үзебезнең көнчелеккә үзебез хуҗа булыйк һәм аны җибәрмик. Менә шунардан үсмәсен ул, шунардан күбрәк булмасын ул. Шунда Алла бирсә, Алла Тәгалә бәхетләрен дә, бәрәкәтләрен дә бирер, гаилә дә сакланыр, унышта, рәхәттә дә яшәчәксез. Аллаһ Субхана ва Тәгалә һәрбер гаиләгә бәхетләрен биреп, унышта, бәрәкәттә яшәргә насыйп кылсын. Бер-берегезне яратыгыз, бер-берегезгә карата көнчелек булсын, вә ләкин ул телгә чыкмасын. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.